Көзге каршысына басамын да, әнкәй, синең белән сөйләшәм. Шул ук күзләр, шул ук җирчыклар, еллар үткән, мин дә үзгәргән. Әнкәй, ә син хәтерлисең микән? Хәтерлисең, күзләр яшьләнә. Әйтеп аткан идем кызуланып, өйрәтмә син мине яшәргә. Менә ул көн килеп җитте. Бүген миңа нәкъ шул сүзләрне күзләремә карап улым әйтте. Белсәң иде ничек түзгәнне. Әнкәй, бәгырем, әгәр булдыра алсаң, кичер мине тиле кызыңна. Аңлатсам да сүзләр җитмәс сизем, кочаклыйм да елыйм улымны. Әнкәй, менә бүген минем искә төште. Ул чак миңа 15 яшь иде. Җәйге төннең үткәнен дә сизми, иртә белән генә керелде. Ә син әнкәй, күз дә какмагансың. Каршы алдың мине ишектән. Йылый аңлатканың әнкәй, менә хәзергедәй иштә. Әнкәй, ул чакта мин үз-үземә бик зур үскән кебек тоелдым. Ничек инде син мине аңламыйсың, әнкәй? Мин бит инде хәзер зур булдым. Әнкәй, бәгырем, әгәр булдыра алсаң, кичер мине тиле кызыңна. Аңлатсам да сүзләр җитмәс сизем, кочаклыйм да елыйм улымны. Хәер, әнкәй, мондый хәтирәләр яши шактый җыелды. Син кисәттең кайнар күз яшьләрең, рәнҗеш булып миңа тоелды. Гафу ит, әнкәй.